Бездә бүген театр, сезне театрга чакырам. Бездә бүген Лиана һәм Фәрхәт исемле егетләр, кызлар катнаша. Акыл батыл тапшыруының бүген махсус чыгарылышы һәм ул театрга багышланган. Сәлам, егетләр, кызлар. Сәлам. Әйдәгез, сезнең белән якыннанрак танышыйк. Мин Мөхәммәтгалиева Лиана Фәнис кызым. Казан театр училищесының 2нче курс студенты. Күбесенчә төрле мәдәният белән кызыксынам. Нәрсә дигән сүз ул? Төрле мәдәният белән кызыксынам. Аларның тарихы, үз тотышларын, хәрәкәтләрен, кешеләрне шул. Иң кызыклы мәдәният синеңчә кайда? Кореяда, яки Япония или Китай. Менә бит ничә икән, ярый. Димәк, сиңа Азия илләре кызыксындыра күбрәк. Ярый, без синең белән таныштык, ә менә Фәрхәт безнең инде егет икән. Мин Мөхәммәтҗанов Фәрхәт Илшат улы, мин Азнакайдан. Мин менә шулай ук театр училищесының 2нче курсында укыйм. Шулай актер булырга уйладым да, актер булырга һаман уйлыйм. Максатыңа барасың. Әйе. Ни өчен сез менә шуны һөнәр сайладыгыз? Бу бит сезнең һөнәр сайладыгыз дигән сүзегез. Әгәр дә сез актер булырга укыйсыз икән, нәрсәсе белән җәлеп итте? Миңа сәхнәдә булу рәхәт, ниндер дәрт бирә. Һаман сәхнәгә чыгасы килә, тамашачының шул энергиясын тоясы килә. Менә шуңа. Миңа мәйтәм, театрда эшләүдә рәхәт булыр дип уйлыйм. Мин кичкенәдән бирле шундый төрле ярышларда катнаштым, һәм әнием дә минем шундый иҗади кеше, һәм шуңа күрә мин дә үземне шунда күрдем. Ярый, без сезне аңладык, сезнең белән таныштык, уеныбыз бик кызык булырга охшаган. Безнең бүген әзерләп куйган сорауларыбыз да нәкъ сезнең өлкәдән, ягъни театр турында. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Киттек. Шаян ТВ каналында Акыл батыл тапшыруын дәвам итәбез. Без бүген аның махсус чыгарылышын театрга багышладык. Лиана Фәрхәт белән беренче турыбызны башлыйбыз. Кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгыраячак. Һәр сорауга җавап варианты бирелгән. Сезгә шулай ук 0дан алып 10га кадәр баллар бирелгән һәм сез аларны шушы баллар ярдәмендә үзегезнең җавапларыгызны бәяли аласыз. Әгәр дә инде сезнең җавабыгыз дөрес икән, бал сезнең исәбегезгә була. Юк икән, инде бал гомуми исәптән алына. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Димәк, беренче сорауны укыйм, игътибарлы булыгыз. Беренче профессиональ татар театр труппасы. Шулай дип яңгырый безнең соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең. Ничә бал куясың? 7. 7 бал куя Фәрхәт, Лиана 10. Лиана инде бу сорауга төгәл җавап бирәм дип уйлыйм. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Нур, йолдыз, ширкәт, сәйяр, аң һәм балкыш. Фәрхәт, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз. Беренче труппа сәйяр труппасы. Ярый. Кабул иттем җавабыңны. Лиана, син? Минем уйлавымча, беренче профессиональ татар театр труппасы Сәйяр. Дөрес җавапны тыңлыйк. Чынлап та беренче профессиональ татар театр труппасы Сәйяр труппасы булган. Әфәрин, дөрес җавап бирдегез. Җиңел сорау булды миңа калса. Әйе. Хәзерге киләсе соравыбыз бераз кыенрак. Игътибарлы булыгыз. Нәрсә? Сугыш? Менә сүнгән йолдызлар каян килеп чыкты? Юк, мин сине җибәрмим. Син монда кал. Әйе, монда. Әйе. Дару. Кылагыңа дару салырмын. Бу эзек кайсы драмадан? Шулай дип яңгырый соравыбыз. Лиана, бу очракта беренче булып син җавап бирәчәксең, ничә бал куясың? 7. 7 балны язабыз Лианага. Фәрхәт ничә бал куя? 10. Яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Галиәскәр Камалның «Банкрот» әсәре, Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» әсәре, Туфан Миңнуллинның «Әниләр һәм бәбиләр» әсәре, Нәкый Сәнбәтнең «Хуҗа Насретдин» әсәре, Кәрим Тинчуринның «Җилкәнсезләр» әсәре, Галиәскәр Камалның беренче театр. Әлеге өзек кайсы драмадан иде? Әлеге өзек Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар».
әсәреннән. Син үз җавабың дөрес дип уйлыйсың. Әйе. Кабул иттем. Фәрхәттән сорыйбыз. Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» әсәреннән. Җавабыгыз чыннан да дөрес. Бу өзек Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» әсәреннән иде. Афәрин. Дәвам итәбез. 3нче сораубыз. Шитек балтырына 49 мең сум акча чорнаган герой. Шулай дип яңгырый бу сораубыз. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 7. 7 балл куя Фәрхәт. Лиана 6. 6. Демәк синдә бераз шикләр бар. Әйе. Ярый. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Демәк, шитек балтырына 49 мең сум акчаны кайсы герой чорнаган икән? Җамали, Сиражетдин, Хәмзә, Хәбиб Рахман, Хуҗа Насретдин, Вәли. Минемчә бу Хуҗа Насретдин. Ярый, кабул иттем җавабыңны. Лиана, син ничек уйлыйсың? Минемчә ул Сиражетдин. Та-дам, дөрес җавап, чыннан да Сиражетдин. Үзенең балтырына 49 мең сум акча чорнаган. Ярый, шуның белән безнең беренче турыбыз ахырына якынлашты. Фәрхәт безнең бераз гына балларын югалтты. Лиана безнең алга чыкты. Әмма икенче турыбыз нинди нәтиҗәләр китерер? Хәзер белербез, икенче турга ягыплыбыз. Тапшыруыбызның икенче турын башлыйбыз. Бүген безнең кагыйдәләр бераз гына үзгә булачак. Беренче баганада сезгә әсәрләр язылачак, икенче баганада авторлар сезгә аларны үзара туры китерергә кирәк булачак. Кагыйдәне аңладыгызмы? Әйе. Ярый. Ләкин аңарчы әсәрләр турына сөйләшәбез икән, без сезнең яраткан драма әсәрләрен дә барлап алыйк. Мәсәлән, зарубежный классикадан миңа Бомаршының «Женитьба Фигаро» дигән пьесасы ошый. Бу комедия. Әйе, бу комедия. Нәрсә белән ошый? Бик кызыклы туплап сөйләп биргән ул бер көннең тарихын. Миңа анда шул главный персонаж Фигаро заннан өзеп куябыз. Син шул рольне уйныйсың. Әйе. Менә бит. Асылына төштек без моны. Минем яраткан пьеса ул Зәңгәршәл. Кәрим Тинчурин. Кәрим Тинчурин. Ярый, кабул иттем. Әйдәгез инде хәзер үзебезнең уеныбызны дәвам итик. Беренче баганада авторлар язылган. Аларны укыйм. Кәрим Тинчурин, Туфан Миңнуллин, Галиәсгар Камал, Нәқи Исәнбәт, Гаяз Исхакый. Икенче баганада әсәрләр тәкъдим ителгән. Аларны укыйм. Бәхетсез егет, Хуҗа Насретдин, Зәңгәршәл, Зөләйха, Әлдермештән Әлмәндәр. Бу сорауга беренче булып Лиана син җавап бирерсең, ничә балл белән бәярисең? 10. Җиңел сорау дип кабул итә Лиана. Фәрхәт ничек уйлый? 7. 7. Хәзер әйдәгез туры китерә башлыйбыз. Кәрим Тинчурин, Зәңгәршәл. Дәвам итәбез. Туфан Миңнуллин, Әлдермештән Әлмәндәр. Галиәсгар Камал, Бәхетсез егет. Нәқи Исәнбәт, Зөләйха. Юк, Нәқи Исәнбәт, Хуҗа Насретдин. Гаяз Исхакый, Зөләйха. Без синең җавабыңны кабул иттек. Хаталарың бармы, юкмы икәнен Фәрхәтнең җавабын тыңлаганнан соң белербез. Тыңлыйбыз сине, Фәрхәт. Мин астан башласам буламы? Ярый, каян башласаң да. Гаяз Исхакый, Зөләйха. Нәқи Исәнбәт, Хуҗа Насретдин. Галиәсгар Камал, Бәхетсез егет. Туфан Миңнуллин, Әлдермештән Әлмәндәр. Һәм Кәрим Тинчурин, Зәңгәршәл. Хәзер әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Зәңгәршәл әсәрен чыннан да Кәрим Тинчурин язган. Әлдермештән Әлмәндәр әсәре Туфан Миңнуллинныкы. Галиәсгар Камал Бәхетсез егет әсәрен язган. Нәқи Исәнбәт, Хуҗа Насретдинны һәм Гаяз Исхакый Зөләйха әсәрен иҗат иткән. Чыннан да шулай. Афәрин, бик дөрес җавап бирдегез. Икенче турыбызга йомгак ясап шуны әйтергә була. Лиана безнең бик күпкә хәзер алга чыкты. Өченче турда сиңа Фәрхәт бик тырышырга кирәк булачак. Дәвам итәбез.
Әйдәгез өченче турыбызны башлыйк. Кагыйдәләрне искә төшереп, шулай ук сезгә 3 бирем әзерләп куелган. Һәр биремнең җавап вариантлары бар. Алар арасында кайсыдыр артык. Сезгә шул артык дөрес булмаган җавап вариантын сайларга кирәк булачак. Шулай ук балларны 0-дан алып 10-га кадәр сайлап үзегез куясыз. Аңладыңызмы? Әйе. Алайса, әйдәгез беренче биремгә күчик. Беренче бирем драматургия жанрлары дип атала. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 7. Синең яраткан саның 7 ахырсы. Яра, без моны аңладык. Лиана, Әсин? 6. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, буларның кайсысы артык икән? Трагедия, драма, комедия, трагикомедия, элегия, опера. Фәрхәт? Минемчә элегия. Җавабыңны кабул иттем. Хәзер без Лианың җавабын тыңлаячакбыз. Минем уйлавымча, ул опера. Опера, драматургия жанрына керми дип саныйсың. Әйе. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Хәзер дөрес җавап вариантын тыңлыйбыз. Элегия чыннан да драматургия жанрына керми. Шушы җавапны сөйләргә кирәк иде. Икенче сорауны тыңлап карыйк. Галиәскәр Камал драмалары. Бу сорауга беренче булып Лиана җавап бирер. Ничә балл куясың? 6. Фәрхәт, Әсин? 7. Дәвам итәбез. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәхетсез егет, банкрот, уйнаш, бүләк өчен, бишара кыз, безнең шәһәр серләре. Бу әсәрләрнең кайсысы Галиәскәр Камалныкы? Минем уйлавымча, ул бишара кыз. Ни өчен? Чөнки аны Габдрахман Ильяс язган. Ярый, җавабын кабул иттем. Фәрхәт, Әсин ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча бишара кыз, чөнки Галиәскәр Камалны язмаган, аны Габдрахман Ильяси язган. Һәм ул беренче сәхнәләштерелгән татар әсәре. Шулай. Пьесасы. Сезнең җавабыгыз бик дөрес. Чыннан да бу сорауга бишара кыз дип җавап бирергә кирәк иде. Афәрин, дәвам итәбез. Өченче сораубыз драмага хас сыйфатлар. Драмадан без ерак китә алмыйбыз ахрысы. Җавап вариантларын тәкъдим иткәнче, Фәрхәт, син ничә балл белән бәялисең бу сорауга җавабыңны? 7. Лиана, Әсин? 7. 7 балл уйнатабыз. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, драмага хас сыйфатлар. Сәхнә өчен языла. Икенче вариант конфликтка, каршылыкка корыла. Өченче вариант диалог һәм монологлар автор репликасы белән ныгытыла. Дүртенче вариант сүрәтләү предметы булып кешенең уй хисләре, кичерешләре тора. Бишенче вариант герой кайсы ягы беләндер башкалардан аерылып тора. Һәм соңгы вариант геройлар хәрәкәтләре, сөйләмнәре аша чагыла. Демәк, драмага хас Сүрәтләү предметы булып кешенең уй хисләре, кичерешләре тора дигән вариант. Моны туры килми дип уйлыйсың. Туры килми. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Лиана, Әсин, ничек уйлыйсың? Минемчә, драмада кешенең уй хисләре, кичерешләре сүрәтләмиләр. Ярый, кабул иттем. Чыннан да драмага башка сыйфада барысы да хас, ә менә сүрәтләү предметы булып кешенең уй хисләре, кичерешләре тора варианты нәкъ шушы сорауга җавап булып тора. Афәрин, сез аңа бик дөрес җавап бирдегез. Шулай итеп без 3 турга йомгак ясыйбыз. Хәзер инде иң кызыклы 4нче турыбызны башлыйбыз. Һәр берегез белән аерым-аерым уйнарбыз. Сөйләштекме? Сөйләштек. Актер тормышында иң мөһиме нәрсә? Ул үз персонажны яхшырак өйрәнү, аның кичерешләрне, үз тотышларны, сөйләүне, йөрешләрне үзеңә
якынлаштыру. Менә әсәрнең укып кына геройны үзеңә шулай якынлаштырып күзаллап буламы? Укып һәм аны үз аша үткәрергә кирәк. Менә шул үз аша үткәрү процессы ничек бара? Сез шуңа өйрәнәсез бит инде. Синнән кечкенә генә мастер-класс. Укыйсың, үз геройга характеристика ясыйсың. Аның әти-әниләре кем булган, бабалары, нинди әсәрдә аннан тыш нәрсәләр булганнарны, шуларны өйрәнеп, Бөтенесеннән бергә бер фикергә киләсең. Ярый. Хәзер инде син фикерләреңне театр буенча, театрның тарихы буенча, хәзергесе буенча тупларсың. Чөнки мин сиңа 10 сорау әзерләп куйдым. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Җавап вариантлары инде бу очракта юк. Үзеңә уйларга кирәк булачак, яме? Әгәр дә инде кайсыдыр сорауга җавапны белмисең икән, белмим яки алга таба дип әйтерсең, яме? Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куелачак. Син әзерме? Әзер. Киттек. Драма әсәрләрен яза торган язучы, пьесалар авторы. Драматург. Дөрес. Татар әдәбиятында беренче сәхнә әсәре. Бишара кыз. Әйе, нәкъшле. Казанда Кабан күле буенда нинди театр урнашкан? Галиәскәр Камал исемендәге театр. Дөрес. Кайсы пьеса героен әҗәл алмага килә? Белмим. Туфан Миңнуллин пьесасындагы авыл этенең исеме? Белмим. Акбайдан Насиба. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Әлеге сүзләрне кем язган? Габдулла Тукай. Дөрес. Хатын-кызлардан беренче татар артисткасы. Сәхип Җамал Гыйзатуллина Волжская. Дөрес. Казандагы рус драма театры кем исемен йөртә? Качалов. Дөрес. Галиәскәр Камалның беренче театрында Хәмзә байның асравы. Биби. Дөрес. 2 яки берничә кешенең сөйләме? Монолог. Диалог. Дөрес. Җавапны кабул иттем. Син 8 сорауга дөрес итеп җавап бирдең. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Шулай да авылы да Акбай әсәрен бераз аңлаттың. Синең кумирың бармы? Үзем өчен кумир булырга тиеш. Шундый фикер йөртәм. Кемнән шулай да менә кемгә карап өйрәнәсең? Кем сине илһамландыра? Безнең окружение, бөтен мин менә Лиандадан нәрсәләр алам, ул миннән нәрсәләр ала. Тагы менә шулай эш вакытында эшли, үзең дә сизмичә син нәрсәләр кешедән аласың. Шуңа мин бәлки бардыр кеше кумир дип әйтеп буламы, аны юкмы? Төрле актерларны карап, бер актерны әйтә алмыйм. Аңладым. Әйе. Ярар. Демәк, син үз-үзеңә кумир булырга тырышасың. Менә бүген безнең сорауларыбызга җавап бирә аларсыңмы, юкмы? Хәзер белербез. 10 сорау әзерләп куйдык сиңа. Алар барысы да театр тарихына һәм театрның хәзерге көндәге булганына багышланган. Син әзерме? Әзер. Киттек. Драматургия әсәрләрен сәхнәдә уйнап күрсәтү сәнгате. Театр? Дөрес. Татар әдәбиятында икенче сәхнә әсәре. Рәдде бишара кыз. Әйе, Фатих Халидин әсәре. Дөрес. Казандагы опера һәм балет театры кем исемен йөртә? Муса Җәлил. Дөрес. Булат кемгә зәңгәр шәр бүләк итә? Сәрби. Юк, Мәйсәрәгә бүләк итә. Туфан Миңнуллин пьесасындагы хәйләкәр песи кем исемле? 1, 2, 3 тәмле тамак. Исемле иде ул? Җавап булмады. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Әлеге сүзләрне кем язган? Габдулла Тукай. Дөрес. Татар театрының туган көне? 22 декабрь. Казандагы Татар дәүләт Курчак театры ничек атала? Курчак театры. Курчак театры дип атала. Юк, әкият дип атала. Сөнгән йолдызлар драмасына Исмәгыйльнең сөйгәне кем? Сәрвәр. Дөрес. Бер кешенең сөйләме ничек атала?
монолог. Дөрес. Сен безнең 7 сорауга җавап бирдең, кызганыч Лиананы куып җитә алмадың. Лиана һәм Фәрхат белән без бүгенге уеныбызга йомгак ясыйбыз. Шуннан да бик күңелле уен булды минемчә. Сезгә киләчәктә бары тик уңышлар гына телибез. Сезне зур сәхнәдә күрергә насыйп булсын. Рәхмәт. Сау булыгыз. Минем уйлавымча, бер темага гына сайларга кирәк тапшыруны. Караучылар үзләренә яңа информация алалар һәм кызыксына алалар. Миңа күбесенчә 4-нче тур ошады, чөнки анда тиз-тиз җаваплар бирәсең дә, уйлап та торырга вакыт хәтта бар. Акыл батыл татарча фикер тупларга өйрәтә. Менә шул миңа ошады. Һәм төрле менә бүген театр тарихында булган моментларны, событияларны искә төшердем. Чиктер рәхәт булып китте.